Победа трак комплексында тұрабыз. Тик мұндағы бір проблеманы да жеңе алмайбыз. Мұнда яшәүчеләр безгә шулай дип шалтыратты. Һәр яңгырдан соң парковка белән 20 фатирның балконы су белән тула диләр. Халык төзүче оешма прокуратура һәм төзелеш өлкәсендә күзәтчелек инспекциясенә мөрәҗәгать итә. Күрсәтмә булып та ни өчен гаеп төзәтелми, һәр якның фикерен Руслан Хысындинов тыңлады. Вся задняя часть, она стоит в воде постоянно. Нәсиха Мөхәммәдәлиева яңгыр яудымы машина куя торган парковканы су басады. Шуңа да ешкына автомобилен үз урынына куя алмый икән, гәрчә урынны 410 мең сумга алган булса да. Когда мы приобретали парковочное место, парковка урынын сатып алганда без бик бәхетле идек. Машина ышанычлы җиргә кайтып туктый дип уйладык. Карда, яңгырда үтмәс кебек иде. Хәзер без үзебезне шарлавыкта кебек хис итә башладык. Җиңүтрак комплексына парковка проектын зур бер оешма эшләп бирә. Парковка кулланышка тапшырылганнан соң инде күп тә үтми түшәмнән су керә башлый һәм әлеге проблема хәтта кыш көндә кала бирә диләр. Сейчас, в таком масштабе. Хәзер су күп түгел әле менә, кыш һәм яз бөтен җирне су баса. Халык машиналарын кайтып куя алмыйча интегә. Кайберәүләрне балконнан кергән су борчый. Балконда, яңа домда су ага, яңгыр яуганда стена буйлап, потолок буйлап ага, идәндә су була. Менә без ремонтта эшлегенә башладык. Безнең эшләгән ремонтыбыз юкка чыга. Идарәче компания вәкилләре проблемалардан хәбәрдар. Барлык хилафлыклар документка теркәлә, хисап алып барабыз диләр. 2 атна эчендә генә 20ләп мөрәҗәгать килә. По всем фактам протечек составлены акты. Барлык су керү очраклары буенча акт төзелде. Алар төзүче оешмага җибәрелде. Моңа кадәр халыктан килгән моң зарларны хат белән җибәрә идек. Күпчелеге вакытында хәл ителә иде. Ләкин халык үзгәреш юк дип аптырашта калган фатир хуҗалары прокуратурага барып җитә. Хәлне Совет районы прокуратурасы контрольгә алган. Алар җитешсезлекләрне бетерү турында төзүче оешмага күрсәтмә бирә. В настоящее время застройщиком разработано решение по устранению данных строительных недостатков. Хәзерге вакытта әлеге төзелеш җитешсезлекләрен бетерү турында күрсәтмә ясалды. Төзүче оешма чара күрә башлады. Аның башкарган гамәлләре буенча мәгълүмат килә, ситуацияны контрольдә тотабыз. Ни өчен парковканың диварыннан су үтә, моны төзәтү өчен оешма нинди чара күрә, сорауларны без төзүче компания җитәкчесе Радик Муллахматовка юлладык. Су деформация җирләре аша үтә ди ул. Замечания не устраняем, могут появиться другие замечания. Эксплуатация вакытында җитешсезлекләр барлыкка килде. Аларны проект буенча эшләгәндә генә ачыклап булмайды. Бер кимчелекне бетерү үстендә эшләгән вакытта икенчесе килеп чыгарга мөмкин. Йортны төзүче моннан соң да килеп чыккан җитешсезлекләр булса, вакытында төзәтергә ышандырды, чөнки парковка 5 ел гарантиядә. Руслан Хысындинов, Данил Филатов, Алмаз Зияддинов, Яңа Гасыр.